Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр. Белгәнебезчә, адәм баласы изге гамәлләрдә, начар гамәлләрдә, гөнаһлы гамәлләрдә кыла. Кайвакытта шушы кылган гамәлләргә карыйбыз да, каян килә икән боларның башы дибез. Чөнки бит бу тормышта бервакытта да кеше болай гына ниндидер гөнаһ кылмый. Я булмаса, изгелек кылмый болай гына. Изгелек кылганда, аның башында ниндидер бер ният тора. Мәсәлән, кемгәдер ярау, я булмаса, үзеңгә ниндидер файда өмет итү. Гөнаһ кылганда ниндидер рәхәтлек эзләү, ләззәт эзләү, үзеңнең күңелеңдә булган ниндидер бер теләкләреңне канәгатьләндерү тора. Менә шуның өчен дә һәрбер нәрсәнең дә, әйткәнебезчә, бар башы. Безнең җәмгыятьтә дә, кызганычка каршы, гөнаһларның бөтен төрен күрергә була. Мәсәлән, кеше үтерүдән алып, сүгенүгә, гайбәт сөйләүгә кадәр, я булмаса анда кечкенә генә башка бер урамда төкерүгә кадәр дип әйтик инде, бөтен гөнаһларын да күрергә мөмкин. Моңа керә ришвәт тә, Моңа керә кешенең малын урлау да, алдау да, үлчәүләрдә алдалау да, бөтенесе, бөтенесе дә моның эченә кергән шушы гөнаһларга. Инде хәзер, әгәр дә карасак, шушы гөнаһларның нигезендә нәрсә ята икән соң дисәк, шушы гөнаһларның нигезендә ята нәфес. Кешенең нәфесе. Кешенең нәфесе ләззәткә, рәхәткә омтылучан. Ә менә шушы рәхәтлекне, ләззәтлекне татыр өчен һәм син генә татыр өчен безгә бирелгән тагын бер начар сыйфат, ул да булса тәкәбберлек. Сез әйтерсез, кеше үтерүнең, я булмаса урамда төкерүнең, гайбәт сөйләүнең тәкәбберлеккә нинди катнашы бар дип. Ә бик гади. Мәсәлән, әгәр дә сиңа берәр кеше ошамаса, бу кеше Ни сәбәпле сиңа ошамый? Син аны үзеңнән түбәнрәк күрәсең. Менә шуңа күрә ошамый ул сиңа. Ул синнән акыллырак булган икән үзе. Ә син әйтәсең, бу кеше миннән акыллырга, акыллырак булырга лаеклы түгел дисең. Я булмаса, бу кеше сиңа ниндидер начарлык китергән, ә син әйтәсең, бу кеше миңа начарлык китерергә хаклы түгел дисең. Ягъни, килгән начарлыкны кешедән кабул итә алмыйсың. Сәбәбе нәрсә? Тәкәбберлек. Димәк, мин моннан өстенрәк булырга тиеш. Мин моңа лаек түгел. Һәм син шушы кешене юк итәсең, сиңа ошамаган кешене. Гайбәт сөйләү, аның да нигезендә барыбер тәкәбберлек ята. Ике кеше утыра да, өченче кешене сөйли башлый. Монда сәбәп нәрсәдә? Ният нәрсәдә? Теге кешене кимсетү, аның турында сөйләп. Түбәнсетү. Ә нәрсә өчен түбәнсетәсең? Аның каршыңда үзеңне күтәрер өчен. Автомат рәвештә шулай килеп чыга ул. Син бит сөйләмисең, фәлән менә болай итте, болай итте, болай итте, ләкин мин аңа караганда күбрәк гөнаһ кылдым әле димисең бит. Фәлән болай итте, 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 итте дисең дә туктыйсың. Һәм тыңлаган кеше автомат рәвештә нәрсә ди? Димәк, бу сөйләгән кеше тегенгә караганда яхшырак икән ди. Кеше акча урлауда, мал урлауда нәкъ шул тәкәбберлектән килә. Син үзеңне мин яхшы яшәргә лаеклы дисең. Каяндыр шундый фикер чыгаргансың. Димәк, ә теге кеше лаеклы түгел һәм аның малын аласың. Я инде үлчәүдә алдау, берәр нинди объектларны тапшырганда, мәсәлән, төзелештә алдау. Болар бөтенесе бөтенесе шул үлчәүдә алдауга керә. Үзеңнең мәнфәгатеңне кайгыртып, син инде башка кеше мәнфәгатен күрмисең. Менә бу тәкәбберлек. Тәкәбберлекнең шуңа күрә аның нигезе дә үзеңне башкаларга караганда өстенрәк итеп хис итү, тою. Һәм, әлбәттә инде, шуның нигезендә үзеңне шулай тоту. Ләкин тәкәбберлекнең бар тагын бик хәтәр чагылышы. Ул да булса, тәкәбберлек керә безгә гөнаһ белән генә түгел, гөнаһ кылдырып кына түгел, ә изгелек кылдырып та икән. Мәсәлән, көннәрдән бер көнне кеше изгелек кыла. Аллаһ ризалыгы өчен. Намаз укый, ураза тота, сәдака бирә. Бу кеше турында бер заман сөйли башлыйлар. Ул бик әйбәт кеше, әүлия, янәсе. Изгелек кыла, кешеләргә бик итагатьле, рәхим-шәфкатьле һәм көннәрдән бер көнне. бу кешегә бу хәбәр килеп җитә. Һәм ул нишли? Әйе шул, мин шундый шул, карале, мин яхшы икән бит, дип уйлап кую белән, аның бөтен саваплары да бетә һәм шул ишектән тәкәбберлек килеп керә. Бу тәкәбберлек белән шайтан зыян күрде гыйбадәт аркылы. Шайтан намаз укыды, ураза тотты, гыйбадәт кылды, җир йөзендә аның сәҗдә кылмаган урыны юк иде. Һәм шушы гыйбадәт кыла-кыла аның дәрәҗәсе күтәрелде, фәрештәләргә остаз булды, җәннәт ачкычлары аның кулына бирелде. Хәтта фәрештәләр шайтан янына килеп, безгә дога кыл әле дип сорыйлар иде. Шайтан аларга дога кыла иде. Аларга дога кыла иде, үзен шушы алар исәбенә кертмичә, чөнки мин бит инде алардан яхшырак дип уйлый иде ул. Һәм Аллаһы Тәгалә барлыкка китерде Адәмне. Шушы Адәмгә баш иегез дигәч, фәрештәләр баш иделәр. Ләкин шайтан баш имәде. Бер караганда, тышкы яктан караганда, Алладан башка беркемгә дә баш иергә теләмәде шайтан дип уйларга мөмкин кемдер. Шуңа күрә баш имәгән ул дип. Әмма аның баш имәвенең сәбәбе нәрсәдә иде? Ул үзе Аллага әйтте, Ул миннән начаррак, мин яхшырак, диде. Нәрсәгә мин аңа баш иим, диде. Һәм шуңа күрә дә Аллаһы Тәгаләгә дә аның табынуы нәрсә өчен булган? Үзенең дәрәҗәсен күтәрү өчен. Аллаһы Тәгаләнең ризалыгын алыр өчен түгел. Я булмаса, аның рәхим-шәфкатенә, рәхмәтенә ирешер өчен түгел. Ә бары тик үзенең дәрәҗәсен күтәрер өчен. Ягъни кеше эшли, тырыша, әмма дәрәҗәсен күтәрер өчен генә. Һәм шул сәбәпле хәтта Аллаһы Тәгаләгә ничә мең ел кылган гыйбадәтен ул үзенең юкка чыгара. Димәк, ничә мең ел буена ул эшләгән икән үзенең мәнфәгатенә. Кемгәдер ярарга дип түгел, я булмаса анда кемнеңдер күңелен күрергә дип түгел. Эчкерсез түгел. Менә шуның белән шайтан зыян күрде. Хәзерге вакытта да кайбер мөселманнар моның белән авырырга мөмкиннәр. Гөнаһ кылган кеше генә түгел, мөселман кешесе дә намаз укый торып, ниндидер бер, мәсәлән, гөнаһ кылмыйча, дөрес тормыш белән яшәп, ул үзен инде канатлар үскән кебек тоерга мөмкин. Һәм кешеләрдән үзен өстен итеп тоерга мөмкин. Һәм кешеләр белән үзен шулай тота башларга мөмкин. Тәкәббер рәвештә, сез беркем түгел, сез бит әлифне таяктан да аермыйсыз дигән булып. Менә шуның өчен дә тәкәбберлек ул калган бөтен гөнаһларга караганда да авыррак гөнаһ. Чөнки бер гөнаһны ташласаң, аны ташларга мөмкин. Аңа кире кайтмаска мөмкин. Әмма тәкәбберлекнең бер ишеген япсаң, ул икенче ишеккә шакый. Шуңа күрә күңелеңдә әз генә тәкәбберлек тою белән, сизү белән син моны тотырга, аның белән көрәшергә тиеш. Хәтта кешегә киңәш биргәндә дә, өйрәткәндә дә, мәсәлән, мин бу кешене өйрәтәм дип өйрәтсәң, тәкәбберлек. Әмма бу кешегә яхшылык теләп, туктале, эшләгән эшеннән зыян килмәсен, файдасы булсын дип, киңәш булсын дип, икәүдән-икәү генә әйтсәң, шул вакытта тәкәбберсез киңәш була. Шуңа күрә бит без мөселманнарның әйткән киңәшләренең дә кайвакытта файдасы юк. Чөнки ул киңәш түгел, тәкәбберлек белән өстән өйрәтүгә кайтып кала. Аллаһы Тәгалә, мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең өммәтенә, мөселманнарга, халкыбызга күркәм холыклар бирә күрсен. Шушы начар сыйфаттан Аллаһ Тәгалә безне сакласын һәм, әлбәттә инде, шуннан арыну белән үзебез үк тормышта ни дәрәҗәдә дәрәҗәбез артканын сизәчәкбез. Вәссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ.